Артында бу музейда шушы тамашачылар күргәне бар. Беренче генә тапкыр түгел. Әзрәгенә кыйналырга өйрәнеп тә киләм. Бармаклар тигез булмаган кебек, теге әйткәнчә җиләкләрдә тигез пешми, саңа күрә кемдер олгай аш пешә, кемдер яшьтән өлгерә. Монда безнең арада төрле яшьтәгеләр бар, шуңа күрә алар һәркем үз яшендә өлгерә. Теге имтихан вакытында bir студент әзерләнмәгәнме, нәрсәләр бер билет алып карый бармый, икенче билет алырга рөхсәт сорый, өченче билетны алгач, тегеңә профессор зачетка куеп җибәрә. Шуннан ассистент әйтә, нигә аңа куйдың ди, ул бит 3 билет алды ди, 3 тапкыр ди. Юк бит аның җавабы ди. Ну ди 3 тапкыр өметләнде бит, димәк нәрсәдер бар анда ди. Менә шуның шикелле, мине дә 3 тапкыр күрүчеләр бардыр инде. Безнең менә монда башланган утырдык, кандидатлар тезелешеп, күреп торасыз, елмаешып та утырабыз, хәтта чүкер-чүкер дә утырган булабыз. Тату икән булар дисездер инде. Чынбарлыкта, чынлап та тату. Чөнки бер-беренең нәрсә язганын белеп торабыз, беләбез, ләкин һәркем үзен дахи дип исәпләргә хакы бар. Әгәр дә кеше, әгәр дә язучы үзен мин бит тегеләрдән талантлырак дип уйламаса, аңа язып торасы да юк хәтта. Мин бәре мискин инде, мин нәрсә язсам да җавап инде сезнең кебек дип торсам, бу дөньяда алга үсеп булмый. Шуңа күрә монда һәрбер җегет үзе өлгергән җегет. Һәм мин бүген быел мин бик көчле составка иярдем. Сез миңа инде әзрәк монда намаз яр күп, намаз вакытында әзрәк хәйрдә торыгыз димен. Инде 4-нче тапкыр күргән язмасам монда мине сезгә ябыт куйгансыздыр миннән уже. Bir kutlasabız buna tiyarar nasıl bulay. Lakin iş нәрсәдә мин үземнең иҗатым өчен ялып яшәмим. 4 роман тәкъдим ителгән икән, инде 5-нче Казанлыларның 3-нче, 4-нче санында чыкты Тургайлы булдылар. Әле Алла бер санысы да беренче китабы гына язасы килә әле. Әле дусларны сөендерәсе килә барыбер. Һәм кем әйтмешли, иҗатның ниндидер чиге бардыр дип уйламыйм. Исән чакта язарга тиеш. Безгә бергә сезгә әйбәт талантлы укучылар булырга язсын, минем талантлы укучыларым булырга, миңа алга таба да талантлы язучы булырга язсын иде Ходай. Бергә яшәсәк.